Исәмесез хәерле кич, эфирда Татарстан хәбәрләре һәм студияда Фәнис Камал. Көн үзәгендәге яңалыклар белән танышканчы тәэсирне 100 еллыгы белән бәйле вакыйгаларны барлыйк. 1926 елның 20 майында Казанда фольклорны барлау һәм җыю буенча махсус комиссия төзелә. Халык авыз иҗатын өйрәнү өчен республика авылларына һәм районнарына даими рәвештә фольклор этнографик экспедицияләрдә оештырыла. Максат бай мәдәни мирасыбызны туплау. 1997 елның бу көнендә Казанда авыл хатын-кызлары дигән конференцияда оештырылган. Республика башкаласына Россиянең 12 төбәгеннән хатын-кызлар оешмалары вәкилләре һәм хатын-кыз фермерлар да килә. 1998 елның 20 майында татарларның федераль милли мәдәни автономиясе төзелгән. Ул вакытта аның рәисе итеп академик Индус Тахировны сайлаганнар. Бүгенге көндә татарларның федераль автономиясе 30 төбәк оешмасын берләштерә. Хәзер исә бүгенге көн вакыйгаларына күчәбез. Су күтәрелү сәбәпле тирә-юньгә куркыныч яный. Ситуация чрезвычайная. Очень тяжело. Бакчачылык ширкәтендәге вазгыять һәм су күтәрелүнең зыяны турында Илдар Сафиуллин. Битлекләр һәм перчаткалар кимичә кемне алдыйбыз соң? Я говорю, сколько? Да, обязательно. С утра сколько человек было? Татарстанлылар яңа режимны үтиме? Алия Хайретдинова белеште. Югары технологияме әллә вирус таратучымы? Телефон постоянно ищет базовую станцию, делает запросы. 5G-ның өстенлеге нидә һәм аннан куркыныч яныймы? Гөлназ Сайфетдинова белеште. 20 көн эчендә яңасын салалар. Бер атна эчендә алар 500 мең күчерделәр. Ютазы районында янып беткән мәчетне яңадан торгызырга кемнәр һәм ничек ярдәм иткән? Филүзә Хамидуллина. Владимир Путин Рөстәм Миңнехановның Татарстан президенты постына кандидатурасын тәкъдим итүен хуплады. Ул бу хакта президент белән бүгенге онлайн очрашуда да белдерде. Рөстәм Миңнеханов Владимир Путинга республикада коронавирус белән көрәш, йогышлы авырлар хастаханәсен һәм зур Казан буҗрасында төзү эшләре барышы турында хәбәр итте. Очрашуны исә Фирүзә Мәҗитов күзәтте. Уважаемый Владимир Владимирович. Эшлекле очрашуны коронавирус турында сөйләшүдән башладылар. Рөстәм Миңнеханов Владимир Путинга республикадагы хәлне бәян итте. Азык-төлеккә кинәт бәя артмый, аңа кытлык юк. 650 Татарстан гаиләсе 10 мең сумлык дәүләт ярдәмен алырга әзерләнә. Табибларга ярдәм өчен президент Владимир Путинга рәхмәт белдерде. Позвольте поблагодарить вас за реальные меры по поддержке населения в этот непростой для всех период. Республиканың медицина учреждениеләре кирәкле җиһаз белән тәэмин ителгән. Яңа йогышлы авырулар хастаханәсе төзелә. Аны 15 августка салып бетергә планлаштыралар. Тик финанс проблемалары бар әле Рөстәм Миңнеханов Владимир Путинга. За 3,5 месяца мы ее введем. Конечно, с учетом вот той ситуации хотел бы попросить вашей поддержки. Рустам Ильич, какая же вам нужна помощь? Вы ее уже заканчиваете. Какая помощь нужна? Мы пока строим за счет кредита, немножко деньгами поддержать нас, а в остальном все нормально. Сейчас немножко вот подсели по доходам. Ну, мы поправимся, но вот сейчас, если бы вы поддержали, мы бы очень были благодарны. Хорошо, проработаем. Зур Казан буҗрасы төзелешенә дә финанс ярдәме булачак, диде Владимир Путин. А ну сколько километров? Она 41 километр, но вот последний пусковой комплекс, это где-то 5 миллиардов рублей. Хотя бы какую-то часть, если бы вы поддержали. 40 километров? Это в целом где-то... Это полностью Казань будет окольцовано. Это очень серьезная будет поддержка ланча. Я понимаю. Я обязательно дам такое поручение Минтрансу. И вы с ними в контакте, пожалуйста, проработайте. Ладно? Тагын бер мөһим мәсьәлә. Владимир Путин бу атнада Ураза гаетен бәйрәм иткәндә коронавирус турында онытмауны искәртте. Татарстандагы милләтара дуслык турында беләм ди ул. Я знаю, что в Татарстане есть такая традиция, там христианские праздники соседи отмечают вместе с христианами, а соседи христиане, православные отмечают мусульманские праздники вместе со своими соседями, исповедующими ислам. Это очень хорошая традиция, замечательная. Но сейчас особая ситуация. Как вы планируете провести эти праздники? Не планируем никаких мероприятий. Сегодня время, когда мы должны беречь каждого из нас, поэтому все эти праздники будут. Каждый будет праздновать дома. 27 майга туры килгән тәэсирнең 100 еллыгы да 30 августка күчерелә, диде Рөстәм Миңнеханов. Юбилей чараларына Владимир Путинны шәхсән кунакка чакырды. Приглашаю вас, Владимир Ильич, посетить наш праздник, потому что за 20 лет столько, сколько вы сделали для нашей республики, просто не счесть. Поэтому
Мы искренне вам благодарны. Көннең төп яңалыгы сөйләшү азагына калдырылган иде. Владимир Путин Рөстәм Миңнехановны Татарстан президенты постына яңа срокка тәкъдим итүен хуплап чыкты. Татарстан у нас действительно по основным показателям является лидером среди всех субъектов федерации. И это так и есть. На самом деле так и есть. Но все это достигнуто в результате вашей работы во главе республики. Поэтому я, безусловно, поддержу ваше выдвижение в качестве кандидата на должность руководителя республики на следующий срок. И хочу, во-первых, поблагодарить вас за предыдущий период работы и пожелать вам успехов на следующий период. Фәрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Владимир Путин учыгышында Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә республиканың үсешен югары бәяләде дип саный Татарстан һәм Россия белгечләре. Достаточно хорошо известно, что... Билгеле булганча, Владимир Путин Татарстан җитәкчесенә карата уңай мөнәсәбәттә аның күп кенә тәкъдимнәрен хуплый, КамАЗга ярдәм итә. Бүгенге яңалыгы белән Владимир Владимирович сайлау кампаниясына рәсми старт бирде дияргә була. Это оценка тех результатов. Бу республика җитәкчелеге башкарган эш нәтиҗәләренә Россия президентының бәясе, шуңа ул әлеге эшчәнлекне алга таба дәвам иттерүне тели. Татарстан президенты кандидатурасын хуплау ул ышаныч баглау гына түгел. Владимир Путин шул рәвешле Рөстәм Миңнехановка ил үсешенә керткән тырышлыгы өчен үз ихтирамын да белдерә. Дөньяның иң бийек бинасы Дубайдагы Бурж-Халиф Татарстан әлеме төсенә керде. Моны ТАССРның 100 еллыгына багышлыйлар. Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендәге 163 катлы манара яшел, ак һәм кызыл төсләр белән яктыртыла. Татарстан әлеме 828 метр бийеклектә ерактан ук күренеп тора. Йымар оешмасы моны Татарстанның Дубайдагы вәкиллеге мөрәҗәгате буенча башкара. Дачыларда эшләрлек түгел, көймәдә йөрерлек. Түбән Кама ГЭСында суның бейеклеге 58 метр билгесен узып киткән. Ул көн сайын 10 сантиметрга арта да бара. Бу мәсьәләне хәл итү өчен Татарстан президенты су ресурслары буенча федераль агентлыкка мөрәҗәгать иткән. Ярчаллы белән Түбән Камада су астында калган бакча участоклары да бар. Хәлне прокуратурада тикшерә башлаган. Тулырак Илдар Сафиуллин. Вы без сапог не пройдете. Биредә су көн сайын уртача 10 сантиметрга күтәрелә. Энергетик бакчылык ширкәтендә зыян күрүчеләр арта бара. Монда бакчыларда гына түгел, урамда да көймәдә йөрерлек. Туалет завалилось все. Мәдрәфемә су тулды. Саклану чарасы ясадым инде. Шулай да су күтәрелә. Әнә күршеләрнең таш мунчасы да су эчендә калды. Энергетик ширкәте рәисе сүзләренә караганда, биредә 80-нән артык участокны су баскан. Шул исәптән 5 урам. Бакчачылар 3 атнәлек зыян күрә башлаган. Вот вода кругом. Пожилые люди старались, сажали. Өлкәннәргә аеруча кыен, алар бит тырышкан, яшелчәләр утырткан, беркем дә бер нәрсә вәгъдә итми. Водолазлар да килгән иде, ясадылар, клапаннарга стенд урнаштырдылар, әмма су барыбер килә. Мы об этом предупреждали, говорили, что вода прибывает. Без бу хакта кисәттек, су килә дип әйттек, чөнки без монда инде берничә ел гына түгел, иртә әле көтәбез диделәр. Менә көттек. Хәзер Түбән Кама ГЭСының түбән өлешендә су тирәнлеге 59 метрга җитеп килә. Куркыныч критик дәрәҗәдә ул 60 метр. Яшаллы шәһәр тирәсендә су биеклеге 64 метрга якынлаша. Бер тәүлектә 16 сантиметрга күтәрелгән. Куркыныч зонага 2 метр калып бара. Направлено обращение президента Республики Татарстан. Бу мәсьәләне хәл итү өчен Татарстан президенты Федераль су ресурслары агентлыгына хат юллады. Моннан тыш Жигулевский гидроузелыннан да суны күбрәк җибәрә башлаганнар. Су басуның сәбәбе үткәргечләрдәге клапаннарның сафтан чыгуы булырга мөмкин. Татарстан прокуратурасы су басу буенча тикшерү эшен башлады. Прокуратура зыян күргән дача хуҗаларының хокуклары үтәлү-үтәлмәвен тикшерә. Муниципаль хакимиятләрнең гадәттән тыш хәлләрдән саклану өчен нинди чара күрүенә бәя биреләчәк. Шулай ук Түбән Каманың ГЭСның яр буен инженер кырмалары белән саклау мәсьәләләре дә тикшерелә. Закон бозучыларга булса, прокуратура тиешле чара күрәчәк. Возле реки нужна специальная обувь. Монысы Түбән Камадагы пристань, яр буендагы балалар мәйданчыгы, ял итү урыннары һәммәсе су астында. Безнең хезмәттәшебез Светлана Шумковага мондагы хәлне күрсәтү өчен зур резин итек кияргә туры килде. Шул монда суның тирәнлеге хәзер 57 метр. Дачалардан су чигенергә җыенмый, явым-төшемнәрдә күп. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре суга якын урыннарда яшәүчеләргә һәм яр буендагы бакча хуҗаларына саклык чараларын күрергә киңәш итә. Түбән Кама һәм Чаллы телевидениеләре белән берлектә Илдар Сафиуллин, Яңа Гасыр каналы.
Әле өстәвенә Татарстан хәзер циклон йогынтысында димәк явым төшем булачак әле кичәдә әлки Яшелүзән һәм Нурлат районнарында яуган боз шактый зыян сала. Ул шәхси хуҗалыклардагы яшелчә, җиләк-җимешләрне харап иткән. Әлеге хәлне күрүчеләр күкне кара болыт каплады һәм 10-15 минут эчендә җир өсте аппак булды дип хәбәр итә. Борчак хәтле боз явы исә республикага салкын һава керү белән бәйле. Халыкны гадәттән тыш хәлләрдән ничек якларга һәм ярдәм күрсәтергә бу хакта бүген Россиянең Иминлек советы секретаре Николай Патрушев үткәргән киңәшмәдә сөйләштеләр. Чарада Россия президентының Идел буй округындагы вәкиле Игорь Комаров, Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Чыгыш ясаучылар ришвәтчелек белән бәйле хилафлыкларга да игътибарны көчәйтергә куша, ил күләм проектларга дигән акчаларны урлатмаска, бюджет чараларын әрәм-шәрәм иттермәскә кирәк. Әмінә былтырғы ягу сезоны дәвамында республикада коммуналь шелтерләрдә 506 авария килеп чыккан. Бу оннан алдағы ел белән чагыштырганда 2 тапкырга күбрәк дигән сүз. Җылылык энергетика тармагындагы проблемалар һәм бурычлар турында бүген хөкүмәт йортында да сөйләштеләр. Премьер-министр җитәкчелегендә узган киңәшмәдә президент та видео элемташа районнарда катнаша. Теманың дәвамы Рәмзилә Гафиятуллина материалында. Паспорта готовности – это главный критерий. Готов объект или не готов. Ләкин ике районда эшләр тоткарлана. Яшелүзән белән Минзәләдә әзерлек паспортларын декабрь ахырында гына кулга төшергәннәр. Задержками оформились всего лишь 17 домов. Әле ярый кыш җылы килде. Вакытлыча өзеклекләр булса да, берәү дә эше бутырмый. Сүз уңайнан быел авариялар саны үткән сезоннан 2 тапкыр күбрәк теркәлгән. Отопительный период прошел без крупных аварий, однако имели место временные отключения. Единственное, следует отметить, что жители всегда оставались с теплом. Җылылык шелтерләре тузган җиһазлар һәм котельнийлар иске, хезмәткәрләр җитми булганнарның әзерлеге канәгатьләнерлек түгел, оешмаларның лицензияләре юк. Ростехнадзор башлыгы әнә шул кимчелекләргә игътибар итәргә куша. Выявлено более 3000 нарушений практически на всех проверенных нами объектах. 12 муниципальных районов – это лидеры, к сожалению, в кавычках, по количеству выявленных нарушений. Әле җылылыкны өздүләр генә инде киләсе көзгә әзерлек бара. Казанның иң зур котельнийларының берсендә яңарту эшләре башланган. Ул 5000 ярым халыкны җылылык белән тәэмин итә. Төзелүенә 60 еллап даими рәвештә ремонтлап торалар. В 2003 году было модернизировано. Быел исә фасадны яңартырга, коймаларны алыштырырга, ишек алдын тәртипкә китерергә ниятлиләр. Су турбаларында тикшерәләр, әмма гадәттәгедән бер айга соңлап, өйдә утырган халыкны кайнар сусыз калдырасылары килми. Попрошу вас работы усилить, увеличить смены с тем, чтобы сроки поджать. Җылы кыштан хәлсезләнеп чыккан тармакны коронавирус бәреп йыкты. Выработка электроэнергии также сокращена с начала года на 5,7%. Апрель ayında электр куллану 7%-ка кимегән, ихтыяҗ булмагач бәяләр дә төшкән. Бу компанияләрнең инвестицион куәтен какшата. Өстәвенә халык коммуналь хезмәтләр өчен түләүне киметкән. Нерабочий апрель привел к ухудшению платежной дисциплины представителями малого и среднего бизнеса. Уровень оплаты снизился на 1,9% по сравнению с прошлым годом. Бурычларны штрафка тартудан хөкүмәт карары тыя. 2021 елга кадәр берәүнең дә түләмәгән өчен утын өзә алмыйлар. Бу шартларда ягылык сезонына әзерлек зур сорау уята. Когда все у нас есть в резерве, у нас ничего не случится. Как только где-то что-то у нас, мы будем надеяться на то, что нас пронесет, нас не пронесет. Кышны тыныч күңел һәм җылы өйләр белән каршы алыр өчен халыктан җыелган акчалар 98%-тан да ким булмаска тиеш. Рәмзилә Гафиятуллина, Яңа гасыр каналы. Беркетмәләр саны кими, димәк, закон бузучыларда соңгы тәүлектә Казанда битлек белән перчатка кимәгән 443 кешегә кисәтү ясала. Алар җәмәгать транспортында яки кибеттә булганда саклану чараларына кул селтей, хәтта дистәләгән, йөзләгән мең сумлык штрафлар да куркытмый. Тулырак Валия Хайретдинова. 7 көнлек битлекләргә һәм перчаткаларга күчтек. Аларны җәмәгать транспортында, кибетләрдә һәм таксида кию мәҗбүри. Инде җәмәгать урыннарында маскадан гына да калып була. Бу режим үтәләме? Хәзер карыйбыз. Кечкенә генә кибетме, зур сәүдә үзәгеме, кагыйдәләр һәр кайда бер. Менә полиция хезмәткәрләре азык-төлек кибетенә керә. Сатып алучылар аз, барысы да битлек һәм перчаткадан, касса янында гына кагыйдәләрне унытып җибәрүче тоткарлана. Это закон такой. Это закон, постановление правительства. Заходите в продуктовый магазин, аптеки. Саклану чараларын юк икән, кибеттән товарсыз да чыгарып җибәрергә мөмкиннәр. Әмма бу сәүдә ноктасы хезмәткәрләре әлеге кагыйдәне белми кебек. Аның каравы сатып алучылар өчен бушлай битлеге дә, перчаткалары да әзер. Мы можем порекомендовать. Сатып алучылар өчен керүгә үк саклану чаралары әзер. Без перчатка киюне таләп итә алмыйбыз. Тәкъдим генә ясасак.
Шундай ук хәл банкларның берсендә дә кабатлана, чиратта битлек һәм перчаткасыз торучы хатын кызга тап булабыз. Әмма инспекторларны күрүгә барысы да табыла. Вы уже попали, вас засняли, потому что вы находились в этот момент без маски. Пойдемте. Штраф куркытамы, хатын кыз качып кытылмакчы була. Штраф надо. Я вам штраф не выписывал, я вам сказал, выписываем, вам предупреждение вынесем. Җәмәгать транспортында да шул ук хәл. Хукук бузучылар аз булса да ошрый. Менә перчаткасыз ханым полиция бүлегенә бармыйм дип троллейбусны 20 минутка тоткарлый. Почему молодой человек тоже без перчаток? Я в перчатках. А это не важно. Югыйсә транспортка керүче пассажирларны белдерүләр белән дә кондуктор шәхсән үзе дә кисәткән. Һәрбер кешегә әйтәм, перчаткаларыгыз бар икән, киегез дим. Хукук бузучы егет инспекторлар белән чыкса да, шунда ук дөреслекне ышаныч телефоны буенча эзли башлый. Икенче ел инде җәмәгать транспортына кергәндә 2 перчатка белән кис. 3 перчатка алам. В следующий раз в перчатках будете в общественном транспорте? Да. Махсус режим кагыйдәләрен бозу очраклары кими. Узган атнаның шәршәмбесендә 549 кеше тоткарласалар, кичә 100-гә кимегән. Һәм менә штрафлар күләме әлегә шул ук физик затларга 30 мең сум, юридик затларга 300 мең сумга кадәр. Алия Хәйретдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы. Ул арада Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 диагнозы тагын 75 кешегә куелган. Шуның 12-се республиканың шәһәр һәм районнарында ачыклана. Башкалада исә 63 кеше вирус йоктырган. Яңа очракларның 2-се читтән кайтучылар, калганнары авыру кешеләр белән аралашу нәтиҗәсе. Шулай итеп, республикада бүгенгә коронавирус 2475 кешедә расланган. Авыруларның яртысыннан артыгы инде сауыккан дип хәбәр итәләр. Россиядә исә тәүлек эчендә вирус тагын 8764 кешедә табылды. Татарстанда коронавирустан үлүчеләр саны иң аз булган төбәкләрнең берсе. Бу хакта бүген вице-премьер Татьяна Голикова хөкүмәт сәгатендә чыгыш ясаганда җиткерде. Исегезгә төшерәбез, бездә вирус йоктырган 8 кеше үлде. Бу барлык авыручыларның 0,3% тәшкил итә. Һәм бүген республика прокуратурасы Яшел Үзәндәге бер табибка өстәмә акча түләнмәгән дигән мәгълүмат факты буенча тикшерү дә башлады. Колледжлар кичәгедән башлап студентларны аудиторияләргә чакырып укыта ала, әмма моңа нәрсә кумашаулый, реальное время интернет басмасыннан укый аласыз. Татарстанда 5G шилтәрен сынау өчен 8 пилот зона билгеләнде. Бу хакта цифрлаштыру министрлыгында хәбәр иттеләр. Уларда дөньяда яңа буын элемтәсен, хәтта коронавирусны таратуда гаеплиләр. Бу куркыныч шикләр никадәр урынлы. Иннополиста бүген берникадәр ачыклык кертеләр. Яңа шәһәрдә дә 5G каланчасы эшли, чыннан да бу элемтә баганасы вирус тарата аламы микән соң? Тулырак Гөлназ Сайфетдинова. Имеется большой информативный экран, на который выводится вся информация. Тышкы ягында мәгълүмати видеомониторы, камералар бар, күп функцияле 5G каланчасын Иннополиста узган ел куйдылар. Бүгенгә ул 2, 3 һәм 4G интернетын тарата. Бүгенгә республикада 5G шелтәренә пилот зона буларак 8 урын билгеләнгән. Иннополистан кала, алар Казанда берничә урында, Яршаллы, Әлмәт һәм Арчада. Экспертлар әйткәнчә, 5G-га күчүгә техник әзерлек булган очракта да әлегә кулланучыларның әзерлеге юк. Дөресрәге, бу сигналны кабул итә алырлык телефон, ноутбук, планшетлар кирәк. Хәзергеләре моның өчен яраксыз. В настоящее время нет. Хәзерге вакытта кулланучыда кирәкле җиһаз юк. 5G-да элемтәне кабул итә алу өчен терминаллар да, модем да яңа булырга тиеш. Әлегә сынаулар үткәрү белән шикләнергә туры килә. Практика күрсәткәнчә, мәгълүматны тапшыруда тизлек һәм ышанычлылык мөһим тармакларда бу технологиягә ихтыяҗ зур. Я за то, чтобы у нас были... Мин инновациялар яклы. Ул бит бөтен эштә өстенлек бирә. Медицина булсамы, торак коммуналь хуҗалыгы тармагымы, нәтиҗә күпкә югары була ала. Ул арада дөньяда 5G-дан куркучылар да бар. Пандемия башлануны аннан күрәләр. Австралиядә бу каланчалар коронавирус тарата дип саныйлар. Моңа һәр 8нче кеше ышана икән. Бөек Британия, Германиядә 5G каланчаларына хәтта ут төртәләр. Төньяк Осетиядә дә була шундый хәл. Говорили, что заинтересованы. Хәзерге вазгыять кешеләрне өйләренә ябып 5G антеннасы кую өчен кирәк диләр. Янәсе шуннан соң нурланыш белән алар аңнарын югалта. Шул чак чиплаштырачаклар. Кайберәүләр җинаяткә дә бара. Күптән түгел МТС антеннасын яктылар. Бу төбәк элемтәсез калды. Бу сүзләрнең фәнни яктан бернинди нигезе булмавын әйтә экспертлар.
Распространение радиоволн. Радио дулкыннар вирус тарата алмый, 5G ярдәмендә кешеләрне чиплаштырып та булмый. Алар организмга үтеп кера алмый бит. Фәнни белеме булмаган кешеләр тарата бу ялган мәгълүматны. Мобиль элемтә станцияләре Роспотребнадзор контролендә булуында белдерә белгеч нурланышның нормада булуын тикшереп торалар. Республикада 5G-ны тарату өчен әле 1 ел гына таләп ителмәячәк. Гөлнас Сәйфетдинова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз салдагы минутларда. Бу бина 19 гасырдан сакланып калган. Этнә бизәге. Архитектура һәйкәле төзекләндерелергә тиеш. Йорт кына түгел, аның таштан салынган кибетләре дә булган. Даутов йортында Фәйрүзә Мәҗитова булды. 20 көн эчендә яңасын салалар. Bir атна эчендә алар 500 мең күчерделәр. Ютазы районында янып беткән мәчетне яңадан торгызырга кемнәр һәм ничек ярдәм иткән? Филүзә Хамидуллина. Әтнәнең бизәге 19 гасырда салынган сәүдәгәр Даутов йорты төзекләндереләчәк. Республиканың мәдәни мирас корылмаларын саклау комитеты проект документларын раслаган. Хәзер бинада районнан туган якны өйрәнү музей экспонатлары урын алган. Тик борынгы йортның теләсә кайсы вакытта җимерелеп төшү куркынычы да бар икән. Бу бина 19 гасырдан сакланып калган сирәк архитектура һәйкәле. Әллә каян күренеп торган 2 катлы агач мәһабәт бина ул. Этнә сәүдәгәре Гатаулла Даутов йорты. Ул аны 1895 елда үзе өчен салдырган. 125 ел узса да, янәшәдәге кибете дә, мунчасы да сакланган. Һәм дә кыйма белән 2 капка кергән бу комплекска. Алар бөтенесе капкалар, йортлар үзенчәлекле иттереп бизәлгән, милли стильдә нечкә завук белән шулай итеп буялган. Республиканың мәдәни мирас һәйкәлләре исемлегенә кергән бу бина 90-нчы елларда реставрацияләнгән була. Аннан соң монда хәрби комиссариат урнаша. Шәхси йорт булып та район халкына хезмәт итә. 10 ел элек Этнәнең туган якны өйрәнү музее экспонатлары урын алган. Бина иске булу сәбәпле экскурсия уздыру тыела. Бу йортка ремонт кирәк инде. Башларга кирәк нигезеннән аны ныгытып, менә стеналарын ныгытып, буяу төзекләндерү эшләре бик мөһим инде хәзерге вакытта. Без шуннан соң инде музей буларак, Этнә туган якны өйрәнү музей буларак кешеләрне кабул итә башлар идек. Этнәлеләрнең бинаны күрәсе бик килә диләр музейда. 2 катлы йортта 5 бүлмә. Монда барысы да элек ничә булса шулай сакланып калган. Шушында Гатаулла бай белән аның 2 хатыны яши. Өстәге катта тәрбиягә алган кызлары өчен махсус бүлмә дә була. Бу йорт төзекләндерелергә тиешле һәйкәлләр исемлегенә керсә дә, эшнең кайчан башланасы әлегә билгесез. Ведется работа по подготовке сметных расчетов сейчас. Эш бюджеттан финансланачак. Хәзергә смета документлары тикшерелә. Бәясе 14 миллион сум булуы билгеле. Ремонтның бу ел башланып, киләсе елга тәмамлану ихтималы да бар. Сәүдәгәр Даутов йорты узган гасырда Казан арты татар байлары яшәешен күрсәтеп тора. Бай тарихлы бу йортка хәзер дә игътибар зур. Буялып бизәлгәч, ул туристларны тагын да кызыктырачак әле. Этнәдән Фәйрүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Ютазы районы Иске Кара Зирәк авылында 1 ай эчендә төзелгән яңа мәчеткә ярымай куйдылар. Исегезгә төшерәбез, апрельдә мәчеттә янгын чыгып, ул тулысынча янып беткән иде. Төзергә бөтен кеше ярдәм итә. Авыл гына түгел, күрше район, хәтта төбәкләр дә, шулай ук башка дин вәкилләре. Менә ул куркыныч кадрлар. Бурадан төзелгән мәчет берничә минут эчендә көлгә әйләнә. Фуат Захриев мәчеттә 18 ел имам була. Нигезе генә утырып калды ди карт, күз яшьләрен тыя алмыйча. Бик авыр, чөнки үземнең балаларга да игътибар биргән шикелле бирмәдем. 20 ел вакыт үтте шуның белән. 1 айда үзме нигезенә яңа мәчет бастыралар. Янгыннан соң ук Закат Хәйрия фонды төзелешкә акча җыюны игълан итә. Bir атна эчендә алар 500 мең күчерделәр. Ядан интерьяклар Азнакай районына күп итеп әйттем, инде алып килде 170 тирәсе. Авылдашлар 180 мең җыйдылар. Башкортстан Оренбург өлкәсе 1 ай эчендә 1 миллион сумга якын акча җыела. Мөселманнар гына түгел, башка диндәгеләр дә ярдәм кулы суза хәтта. Людмила Ризванова үзе генә түгел, Хабаровскидагы улы да акча күчерә. Я в мечеть не хожу, ну позор. Мәчеткә йөрмәсәм дә шын күңелдән авылдашларга ярдәм итәргә булдым. Андый вакытта бердәмләшү бик кирәк ул. Кем ничек булдыра ала шулай ярдәм итә. Абыйлы Эннеле Мөхәммәдиевлар 2нче көнне үк төзелеш эшләренә тотына. Менә манараны эшләп бетерәсе бар. Инде түшәм, менә черновой түшәм һәм инде черновой идән җәйдек. Алар өстенә инде менә вагонка китерергә тиешләр, заказ бирдек.
Аллаху акбар. Мәчет инде әзер, бүген аның манарасын урнаштырдылар, айы куелды. Авылдашлар бу эшне Рамазан айында башкарырга теләгән. Мәчетне заманча сип панельләр технологиясе буенча төзиләр. Ул вакытны да, чыгымнарны да экономияларга ярдәм итә. Әгәр дә бурадан яки кирпичтән салган булсалар, мәчет 2 тапкыр кыйммәтрәккә барып төшәр иде. Ишек белән тәрәзәләрне инде куйганнар, хәзер эштәге эшләр генә калган. Аларны 2 атна эчендә төгәлләргә тиешләр. Мәчетне җиһазландыруда да авыл халкы ярдәм итәргә әзер. Ютазы районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Пандемия белән бәйле рәвештә ураза гаетен мәчетләрдә түгел, өйләрдә үткәргә туры килә. Һәр мөселман бәйрәм вәгазен ТНВ телеканалы, Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенең рәсми сайты һәм Хызур ТВның YouTube каналы аша турыдан-туры эфирдә карый алачак. Трансляция 24 майда иртәнге 7 яртыда башлана. Бүген Татарстан мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин шул хакта җиткерде. Быел пандемия бәйрәмебезнең тәмен алды. Ләкин гаит намаз булмаса да бәйрәмебез бар. Без шатлана алабыз, яңа кием кия алабыз, балаларыбызга бүләкләр алабыз, бер-беребезгә шалтырата алабыз, сәлам бирә алабыз. Аллаһ субханаһу ва тааля тоткан уразаларыбызны, кылган тагат гыйбадәтләребезне кабул итсен, һәм хадистә әйтелгәнчә, иншаллах бу көннәрдә шып-чиста яңа тугандай балалар сыман булырга насыйп әйләсен. Театраль белемне дә интернет аша бирәләр. Быелгы Нәүрүз халыкара форумы беренче тапкыр онлайн форматта үтәчәк. 8-ннән алып 18 июньгә кадәр узачак чарага гаризалар күрше республикалардан да, моннан тыш Үзбәкстан, Казакстан, Белоруссия кебек чит илләрдән дә килә. Режиссура, сәхнә теле, бию, пластика, укытучылар да дөньяның төрле илләреннән элемтәгә чыгачак. Педагоглар белән әлбәттә башта сөйләштек, аларның ничегрәк уйлаганнарын әзерме, алар менә күчергә шундыйга. Чыннан да алар бөтенесе дә барысы да хупладылар һәм күчергә ризалаштылар. Фестивальның мәдәни программасына килгәндә онлайн рәвештә Камал театрының Сүнгән йолдызлар, Дон Жуан, Дәрсе гыйбрәттер театр, Бию пәрие спектакльләре рус һәм инглиз телендәге титрлар белән күрсәтеләчәк. Моннан тыш форумда яңа спектакль дә куярга уйлыйлар. Яңа алымнар кулланып укытылачак дәресләрнең кайберләре җәй ахырына кадәр дәвам итә. Аның нәтиҗәләре август аенда булачак. Һәм шул нәтиҗәләргә без нәтиҗәләрне җыеп, менә шул секциядән җыеп бер кыска гына менә хыялланабыз фильм ясап, аны YouTube'та күрсәтергә, гомумән менә театр дөньясын таныштырырга менә шул эшләгән әйберләребез белән. Казан ипподромында киләчәктә ТНВ Планета исемле ат ярышларга чыгачак. Әлегә ул Түбән Кама районы Шәрәмәт авылы болынында. Рифнур Зайнуллинның чабышкылары турында иртәгә көндезге 12 яртыда татарлар тапшыруында карабыз. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Уңышлар сезгә. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сүзне гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа аш бүлмәсе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы, вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы аш бүлмәсе алырга теләсәгез, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Телефон 260-766, Казан Восстание урамы, 23-нче йорт. Яндекс погода мәгълүматы буенча, көньяк-көнчыгышта бөгелмә болы азнакайда яңгырлы, 11 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Ярчалы, Алабугада сүрән көн, яңгыр көтелә, 12 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Мензелеевскида яңгыр яуып үтәчәк, 11 градус. Төньяк-көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук яңгыр яучак, 12 градус җылы. Көньяк-көнбатышта Болгар-Буа, Чүпрәледә болытлы көн, 16 градус җылы. Чистай, Нурлат, Мамадыш, Чирмешәндә яңгыр булуы ихтимал, 12 градуска кадәр җылы була. Акбарс домнан фатир сатып алучыларга 5%-ка кадәр кэшбэк. Фатирлы да буласың, отышлы да каласың. Кайда біз, шунда сезнең өегез. Тулырак мәгълүмат өчен Казандагы телефон номеры 295-77-77. Шулай ук мәгълүматны akbars-dom.ru сайтында карагыз. Купи квартиру онлайн от Акбарс Дом. Дом там, где мы. Телефон в Казани 295-47. Башкалабыз Казанда болытлы, яңгыр яучак, көндез 12-14 градус җылы. Җил көнчыгыштан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы трекымыш баганасының 744 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 68%. Җирнең магнит кыры тыныч.
Хаватырыш турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз.